Сәлем, қадірлі тамашашы. Эфирда йылдызлық мезгілләре тапшыруы. Ноқрат, Идел, Шулман, Мёшы елғаларында орнашқан районларының сәләтлі балалары Мамадышта өтуші заналь этапта ұшыраштылар. Һәм біздің уақытлыша студиябызда нәқ менә шушында Мамадыш шәһәренең мәдәният сарайы сәхнәсендә орнашты. Димәк, сіз әзір болсағыз, біз сәяхәтебезне башлыйбыз. Бүгінгі тапшыруда біз сізні шулай ук Йылдызлык фестивалында бір неше ел дауымында катнашкан йылдызлар белән таныштырачакбыз. Беренче булып, сезнең каршыгызда Питрәч районында оешкан пластилин бию студиясы һәм аларның алмашсыз җитәкчесе Ирина Николаевна Моисеева. Ой, Варенька, Варенька, хорошая бравенька, уж не ты ли, да Варвара, меня высушила, уж не ты ли, Варвара, меня высушила, без мороза, да и без ветру сердце вызнобила, без мороза, да и без ветру сердце вызнобила, ты заставила, Варвара, к себе в гости ходить, без мороза, да и без ветру сердце вызнобила, ты заставила, Варвара, к себе в гости ходить. Старый бары, да растабары, да у Варвары куры старенькие, да растабаренькие. Девка по саду гуляла, себе милого искала. Ой, Милый ты мой, да проводи меня домой. ты заставила, Варвара, к себе в гости ходить, да все подарочки носить. Подарю я Вареньке черевички аленькие. Мы пойдем с тобой, Варвара, во зеленый сад гулять. Мы пойдем с тобой, Варвара, во зеленый сад гулять, во зеленый сад гулять, да цветки алые срывать. Безнең хореография студиябыз 2012 елда оешты. Бу минем беренче тәҗрибәм. Мин университетны тамамладым гына, районга эшләргә кайттым. Һәм район йылдызлыкка әзерләнә башлады. Төркем кирәк, биюләр кирәк. Минем өчен бу таныш булмаган хәл иде. Чөнки концерт номерлардан мин тормышымда үзем чыгыш ясаганнарын гына хәтерлим. Институтта эш буенча һәм менә заявка җибәрер көн килеп җитте. Төркемгә исем кушарга кирәк. Һәм бу йокысыз төн иде. Төркем исеме бик авыр табылды. Ул балаларга хас булырга тиеш иде. Мин бер нинди дә грандиоз, яңгырышлы исем теләми иде. Ул ниндидер сөйкемле, балачак исеме һәм танырылык булырга тиеш иде. Безнең килеп чыкты дип уйлыйм. Без студиябызны пластилин дип атадык. Без беренче тапкыр чыгыш ясадык. Балалар кичкенә иде әле. Быел алар инде үскәннәр. Без урта группада хәзер. Барысы да буйлы, миннән озынрак. Дөресен әйтәм, залга кергәндә мине алар арасында таба алмыйлар. Беренче елны без татар биюен һәм сюрприз биюен башкардык. Сюрприз биюе уенчык машина белән иде. Пирамидада ул машина чүт кенә залга, тамашачыларга төшеп китмәде. Һәм зал суламый торды. Нәни балалар өчен борчылдылар, чөнки чыгыш ясаучыларга тик 4 яшь кенә иде. Бу елдан алып без йылдызлык белән яши башладык. Ул юла бетергесез хисләр, ул Сосновый Бор лагере, ул Крым. Әле һаман да инде бер ел үтте, балалар экскурсияларны, ял итүләрне, йылдызлык командасы белән бергә үткәргән вакытларны һаман искә алалар. Төркемнәр арасында булган дуслык турында да әйтергә кирәк. Мин күп санлы төркем җитәкчеләре белән танышуыма бик шатмын.
Biz бүгінгі күндә дә дус тату булып яшибез. Гомумән, йолдызлыкта безгә җиңү яки җиңмәү түгел, процессы кадерле. Яз җитә һәм барыбыз өчен дә ул бер үк үтә. Мин бөтен районны йолдызлык шире белән яктырдым. Чын әйтәм. Костюмнар белән дә төрле хәлләр булды. Аларның барлыгы да, юклыгы да истә. Безгә район башлыгы да, җитәкчеләре дә ярдәм итә. Тик четерекле моментлар да булды. Безгә китәргә вакыт, костюмнар урынына тукыма төргәкләре ята. Узган ел шундый хәл иде. Һәм шул вакытта мин командам барлыгын аңладым. Ул балалар һәм аларның әти-әниләре командасы иде. Бер төн эчендә алар костюмнарны әзерләделәр. Безнең пластилин хореография студиябыз әле бик тә яшь. Һәм безнең өчен ел сайын катнашу зур тәҗрибә икәнен без бик яхшы аңлыйбыз. Ел сайын без яңалык кертергә тырышабыз. Әмма ләкин хәзер шул кадәр күп идеялар, яңалыклар, барысы да реквизитлар белән эшләргә тырышалар. Һәм сиңа гына хас үзенчәлекне табу бүгенге көндә бик авыр. Шулай да без тырышабыз. Төркемебез белән без бүтән конкурсларда да, фестивальләрдә катнашабыз. Узган ел без Түбән Новгородта, Мәскәүдә булдык, ләкин берсендә дә монда булган атмосфера юк. Миңа әти-әниләр сорау бирәләр. Ни өчен йолдызлыкка бөтен Россия күләм статусын бирмиләр? Без мондай алтынны республикабыздан җибәрә алмыйбыз дип җавап кайтарам мин. Балык бистәсендә урнашкан Рапсодия бию төркеме белән без сезне инде таныштырган идек. Тик менә Камские звездочки бию төркеме шулай ук сезнең игътибарыгызга лаеклы дип уйлыйм. Шуңа күрә Камские звездочки бию төркеменең иҗат юлы белән сезне бүген аларның җитәкчеләре Әлфинур Миркасим кызы Шавалеева таныштырачак.
Яраткан созвездие йолдызлык фестивалендә без беренче адымнарыбызны 2002 елда ясадык. Ул Йорчаллыда иде. Наш коллектив, не зная всех требований, всех правил этого конкурса. Без конкурсның таләпләрен, кагыйдәләрен белмичә, әлбәттә, беренче этаптан ук үтә алмадык. В то время дипломы участника созвездия. Ул чакта катнашучылар дипломнары әле юк иде. Һәм без балалар өчен үзебез дипломнар алырга булдык. Печәтләр куйдык, жюри әгъзаларыннан имзалар җыйдык та, балаларга өләштек. Һәм туктап калмаска уйлаштык. Менә инде 17 ел дәвамында без йолдызлык гаиләсендә. Благодаря поддержке нашего района особо хочу отметить заместителя главы администрации. Район җитәкчелеге ярдәме белән аерым билгеләп үтәсем килә. Район башлыгы урынбасары Наталья Чернова, элеккеге район башлыгы Илһам Валеев һәм аның тормыш иптәше Рәмзия ханым. Мы были участниками. Без фестивальдә катнаштык, призлы урыннарга лаеклы булдык һәм шулай ук Кырымга, кышкы сменага Сосновый Борга чакырылдык. Безнең өчен хәтта Девичий городок биюне клип төшерелде. Ул чакта сентябрь айында бәрәңге әле өлгереп җитешмәде. Ләкин бар булган бәрәңгенең сабакларын чабып, клип төшерү өчен төтен оештырдык. Чүт тирәендәге чокырларга ут капмады. Бергәләп утларны сүндердек. Махсус клип өчен Алтын Орда вакытындагы манаралар төзелде. Диварлар күтәрелде. Элеккеге заманы атмосферасын барлыкка китерү өчен барлык чаралар каралды.
этот клип, а также за все, что Клип делаете өчен для наших һәм безнең балаларга күрсәткән яхшылыклар өчен без йолдызлык командасына рәхмәтләр әйтәбез. Нашему коллективу уже 30 Безнең төркемебезгә лет. 30 Мы ел. немножко Без созвездие старше йолдызлыктан созвездия йолдызлык. әз генә зуррак. И, естественно, состав Әлбәттә, төркем коллектива составы үзгәрә. меняется. Шунысы Но шатландыра. радует Һәр то, бала что теләп каждый килә. ребенок Фестиваль хәрәкәте талантлар үстерүдән фестивальные башка движения не чын только шәхес растят тәрбияли. таланты, но и воспитывает личность. И я, как руководитель Һәм мин коллектива Камские звездочки җитәкчесе буларак моны үз балаларым мисалында күрдем. Мамадыш төбәге һәр яктан да сәләтле, һәр яктан да бай. Менә шулай ук җыр дисәң дә җыры бар, бию дисәң дә биюе бар. Һәм сүз осталарына да Мамадыш районы шулай ук бай. Бүгенге тапшыруда без бию төркемнәре турында сөйләгәч, монда да читтә калмыйбыз. Мамадыш районында урнашкан Непосед бию төркеменә 14 ел. Һәм аның белән без сезне якынрак таныштырачакбыз. Аларның җитәкчеләре Альбина Ренат кызы Галимова. I met him out for dinner on a Friday night. He really had me working up an appetite. He had tattoos up and down his arm. It's nothing more dangerous than a boy with charm. He's a one-stop shop, makes the panties dry. He's a sweet talking, sugar-coated candy man. A sweet talking, sugar-coated candy man. Oh yeah. He took me to the Spider Club at Hollywood and Vine. We drank champagne and we danced all night. We shook the paparazzi for a big surprise. We got such a night, we'll need some more of that love. He's a one-stop shop, makes my cherry pie. He's a sweet talking, sugar-coated candy man. A sweet talking, sugar-coated candy man. What you do, do it up, pop, shoot, pop, what do I do it up, bow, bow, bow. Hey, he's a one-stop shop, makes my cherry pop. He's a sweet talking, sugar-coated candy man. A sweet talking, sugar-coated candy man. Oh yeah. Well, by now I'm getting all bothered and hot. When it gets my mouth, it really hits the spot. Yeah, it's like sugar cane. Good things come for boys who wait. Candy man, candy man. He's a one-stop, got you hot, making all the panties drop. He's a one-stop, got me hot, making my hot. He's a one-stop, get it while it's hot, baby, don't stop. He got gold, it's like sugar cane. Good things come for boys who wait. He's a one-stop shop with a real big. He's a sweet talking, sugar-coated candy man. Say what? Sweet talking, sugar-coated candy man. Say sweet talking, sugar-coated candy man. Sweet talking, sugar-coated candy man. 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 Бүгінгі күнінде бик күп конкурслар оештырыла. Шуларның арасында иң яраткан Йолдызлык фестивале. Мин 2005 елда 5 яшьлек 10 яшькә кадәр балалар белән Непоседа бию төркемен оештырдым. Алар белән ел сайын бу фестивальне бик көтеп алабыз һәм бик теләп катнашабыз. Нәтиҗәләребез уңышлы, Аллага шөкер. 2010 елда без беренче урын алдык. Шул елны безгә Крымга бару мөмкинлеге бирелде.
Анда балалар оста укытучылардан дәрес алып, бик күп концертлар куйдылар, ял иттеләр. Мындай мөмкинлекләр безне тагын да илһамландыра. Яшь талантларга үзләрен күрсәтү өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә оештыручыларга. Фестивальгә әзерләгәндә бию генә түгел, костюмнар да әзерләргә кирәк. Без аларны кызлар белән бергә утырып, уйлашып, рәсем ясыйбыз. Аннары тегүчеләр безнең идеяларны шуңа ашыралар. Шул костюмнар белән без сәхнәдә балкыйбыз. Безне әзерләгән өчен безнең район башлыгы Анатолий Петровичка рәхмәт әйтәсе килә. Балалар безгә килгәндә бернинди дә әзерлекләре дә юк иде. Дан ел шигырьләнеп, алар мин аларны шулай өйрәтеп, без өйрәндек. Һәм біз йолдызлыкта 14 ел катнашабыз. Катнашучылар саны артсын дигән теләктә калам. О, призрачный мир блестящий, что душу смутил твою. Там сахар гораздо слаще, чем дома в родном краю. Но знаю давным-давно я, что чудных чудес полно. Твое и мое родное, большое морское дно. Счастливы в нашем мире, своей проводя в игре. А рыбки на водном мире, неволе сидят в ведре. Но рядом с иной бедною, ведро это не беда. Уж лучше лохань со мною, Чем с маслом сковорода. На бубне кефаль, на арфе форель. У ската труба, у карпа свирель. На саксе тунец, на банджо макрель, а на барабане рам. На скрипке метайна и на басу с гитарами и басисту тазу. А струнный состав набрали капсул, а на вокал салат. Кеше үзенең якты, саф хисләрен истә калдырырга тырыша. Нәкъ шулай безнең тапшыруыбыз да йолдызлык мизгелләре тапшыруы якты йолдызларыбызның мизгелләрен сезгә тәкъдим итеп, сезгә юллап, сезнең исегездә калдырырга омтыла. Исән-имин булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр.